Шуны исәптә тотып, агымдагы елда 2030 елга кадәрге чорда Башкортстан Республикасы территориясендә яңгын коткару көчләрен үстерү стратегиясе программасын реализацияләү кысаларында Үрмәт авыл советы авыл биләмәсенә тагылма янгын техникасы ЛКТ-4 тапы прицеп СССР-на алынды. Әлеге янгын техникасы беренче чиратта янгын частьләреннән шактый ераклыкта урнашкан авылларга тапшырыла. Биләмә башлыгы Илдар Муллагулов сүзләренә караганда, тагылма бик шәп, тулысынча комплектланган насос та бар, цистерна сыйдырылышлыгы 4 кубометр. Үрмәт авыл советы җирлегенә Үрмәт һәм Тыпый авыллары керә. Безнең Үрмәт авылында инде янгын сөндерү буенча ЗИЛ 131 маркалы машинабыз бар. Тыпый авылында әлегә тиклем янгын сөндерү җиһазлары юк иде. Шуңа без инде Дәүләт комитеты янгын сөндерү буенча Дәүләт комитетына мөрәҗәгать итеп хат яздык. Район хакимияте башлыгы Илдар Шатыч безнең мөрәҗәгатьне хуплады. Һәм инде 29 июль көнне Туймазыга барып инде шушы прицепны алып кайттык. Янгын сөндерү буенча быелгы елда безнең бер выезд булды инде. Булар авыл җирендә ялан янып, аны сөндергә туры килде. Булай без һәр вакытта да әзер торабыз. Күрше авылларга да чыгабыз. Урман сөндергәндә булды. Шуңа безнең әзерлек булса, янгыннар чыкмасын диек. Рус ягына әйткәндә, пусть рукава будут сухими. Алынган тагылма ирекле янгын сөндерү командасына янгын сөндерү һәм коткару бүлеге килгәнче тиз арада чыккан янгынны сөндерә башлауга, су китерүне тизләтергә мөмкинлек бирә. Янгыннар чыгу темасын дәвам итеп, янгын хәбәрчесе, ягъни автономный пожарный извещательгә тукталыйк. Әлеге приборны урнаштыручылар арасында Үрмәт авыл советы авыл биләмәсе лидерлардан санала. Безнең Үрмәт авыл советы биләмәсе буенча 208 извещатель урнаштырылды. Шуларның 151 дәүләт исәбенә кайтарылса, 57-сен гражданнар үзләре сатып алдылар. Дәүләт исәбенә алынганына килгәндә, өлкән буын кешеләре яшәгән йортларга һәм яңа туган сабыйлары булган йортларга таратылды. Шулай ук күп балалы гаиләләрдә әлеге приборларны урнаштырдык. Яны үзебезнең сельсоветта эшләгән егетләребез Галимов Камил белән Генетинов Венер урнаштырып йөрде. Халык бу эшне хуплады, чөнки бурдан кала, уттан калмый дигән мәкалне яхшы белә. Һәр йортта әлеге прибор мотлак булырга тиеш, чөнки хәвеф бездән сорап килми. Янгын төнлә бөтен кеше йоклаганда чыгарга мөмкин. Бу батарейка ярдәмендә эшли торган кечкенә генә прибор йортта янгын чыгып, төтен күтәрелүгә каты тавыш белән сигнал бирә. Бу исә янгын чыганагын вакытында күреп алып сөндерергә мөмкинлек тудыра.